төрлесе килә башка. Гомер буе гуяки мин язмыш бәйләгән шилтәрне сүткәнмен дә йомгакка тинәгәнмен. Әле килеп, әлеге вакытта шул йомгакны сүтәм дә җепләрнең очлары нигә булай бәйләнгән, нигә булай шәбәләнгән, я аптырыйм, кайсы вакытта куанып та куям. Шундый уйлар белән әле яшәп килгән чак. Инде яшисе дөресен әйткәндә яшәлгән. Бер нәрсәне дә хәзер үткәннәрне бигрәк үзгәртеп булмый. Дөресен әйткәндә әтинең, әнинең, укытучыларымның, командирларымның йөзләрен кызартмаска тырыштым. Хәтерләрен калдырмыйм дип тырыштым. Аламалык кылмадым. Намусыма тап төшермәдем кебек. Но шулай да дөресен әйтергә кирәк, ул кадәр алда гөл дә булмагандыр. Шулай да үзем юл ярдым. Үземнең тормыш юлым бар. Бүген килеп, шуны горурланып та әйтә алам. Әйләнә тегермән ташы дигән китабымда булай дип мөрәҗәгать иттем укучыларга. Әйләнә тегермән ташы хатира истәлек китабы гына түгел. Мин анда картәниләр, әти-әниләр язмышы аша безнең күңелләрне бүген дә борчыган күп төрле сорауларга җавап эзләдем. Борчыган сораулар күбәеп китте әлеге заманда. Авыр язмышка дучар ителгәннәр алдында кемнәр, ни нәрсәләр гаепле икәнлеген аңларга тырыштым. Тәү чиратта үземнең кемлегемне, кайдан килеп, кая китеп баруымны яхшырак беләсем килде. Азат Магазов 1943 елда Миякә районы Елдәр урта мәктәбен тамамлагандан һоң Совет армиясына алына. Кесе авиаспециалистлар һәм механиктар мәктәбендә укый. Штурмовой авиаполк составында немец фашистларына каршы һугыштарда катнаша. 1947-1951 елларда авиаштурмандар училищесында укый. Бер үк вакытта Харьков дәүләт педагогия институтында тарих факультетын тамамлай. Азат Магазов курсанттарның штурман инструкторы, звено штурманы, полк партбюро секретары, ВВС политбүлегенең инструкторы һәм парткомиссия секретары сафында хезмәт итә. 30 елга якын хәрби хезмәттә булгандан һуң, ул 1972 елда полковник званиесендә отставкага сыга. Икенче дәрәҗә Ватан һугышы, Кызыл йондыз орденнары һәм медальләр белән наградланган. Хәзерге көндә ул Республика тынычлык фонды рәисе. Фонд мира ул тынычлык яклаучыларның материальный базасы. Расходлары чыга икән, ул шул фондтан ала торганнар, тынычлык фондыннан. Безгә хөкүмәт бер тиндә бюджеттан акча бүлмәде бер вакытта да. Шулай ук предприятиеләр үзләре акча бирмиләр, кешеләр һәрбер отдельно һәрберсе үзе эш хакын, бер көнлек эш хакын бирәләр иде. Даже үзләренекен генә түгел, кайбер бригадалар үзләренең бригадасына язалар иде, вафат булган или фронтта киткәннәр дә кайтмаганнар. Шуларны бригада составына кертеп спискка, аларның өчен норма үтиләр иде дә, шул аларның заработный платаларын фонд мирга күчерәләр иде. Менә шундый да асыл бар иде. Шуннан субботниклар, воскресниклар елына 1-2 мәртәбә кемендә Мәскәүгә чакыра торганнар иде. Күп районнарда булгаларга туры килде Башкортстанның аралашырга, Уфандан башлап, әллә ничә мәртәбә мотор төзүчеләр, моторостроительный комбинат, завод
Черниковскийда. Анда очрашуларга бардык. Язучылар союзы һәм тынычлык комитеты, тынычлык фондындагы ниләр безнең эшләр кушыла торганнар иде эшләр. Очрашабыз икән берәр уку йортында. Без анда мәсьәләне күтәрәбез, тынычлык яклау турында да күтәрәбез. Шул ук вакытта аның әхлак, теге моральный, политический воспитание ниләр, теге тәрбия эшләрен дә кузгатабыз. Һәрбер районда безнең отделениеләр бар иде. Азат Магазов җәмәгать эшләрендә лә актив катнашучы шәхес. Ул Һугыш һәм Кораллы көстәр ветераннары комитеты һәм Хәтер китабы редколлегия ағзаһы. Я был секретарем обкома партии. И однажды ко мне заместитель военкома республики, полковник Исамиев, привел красивого, стройного, моложавого полковника, летчика, и сказал: вот мой друг Азат Магазов, полковник авиации. С ним мы в один день в одной команде ушли в армию, вместе прошли войну. Он испытанный мой друг, люби его. Я по приказу военкомата полюбил Азата Магазова и не ошибся. В армии он полковник, а здесь в нашей литературе он генерал. Азат Шайхьянович проводил среди молодежи, среди будущих воинов в наших школах, автомобильных школах, на курсах различных, проводил большую работу героико-патриотическую. Решением бюро Российского комитета ветеранов войны за большую, значит, работу в ветеранском движении, за активное участие героико-патриотического воспитания молодежи, он награжден высшей наградой Российского комитета ветеранов войны почетным знаком. Азат Магазов Хәтер китабы редколлегия ағзаһы ла. Был изге китап ватанды һаҡлап, я интернациональ бурыс үтәп һәләк булган ҡаһармандар исемлегенән тора. Әле 11-нче том баҫылып сыҡҡан, 12-нче, 13-нче томдар тиҙҙән донъя күрәсәк. Хәтер китабының редколлегия етәксеһе Рафиҡ Вәлиев әйтеүенсә, был баҫманың донъя күреүендә башҡа йәмәғәт ойошмалары менән бер рәттән Тыныслыҡ фондының да өлөшө ҙур. Азат Шайхьянович занимал, и сегодня он занимает в этом деле активную позицию в этом деле. Правлению Фонда мира почти 2 года оказывал нам финансовую помощь. Син нигә безнең әдәбиятка нәкъ менә безнең әдәбият өчен өр-яңы булган теманы алып кайттың, алып килдең. Хәрбиләр тормышы һәм бигрәк тә аның һава флоты көчләренең тормышы турында. Ансы өчен рәхмәттән башка сүз юк сиңа. Рәхмәт җылы сүзеңә. Минең шул әсәрләр арасында инде караудан соң миләш тәмләнә. Мирные крылья Башкирии, урысча, ул безнең авиаотрядның 50 еллыгына, юбилеена багышланган иде. У тружеников неба. Ансы да русча. Миңа күп мөрәҗәгать иттеләр китап нәшриятына. Моны безгә әйтәләр, моны шул ишалар эс кала самолетлар артыннан. Ул самолетларда анда пилотлар бар. Алар нинди аларның вазифалары ничек? Стюардесса хәтта шулар хакында берәр китап чыгармасыз микән? Ана утруженик неба шул хакта. Дигән китап. Андан тагын эзләр идем, изең юк. Ул фантастик бер зур күләмдәге түгел, бер повесть. Хәрби темага гына түгел, бүтән төрле темаларга да язган әсәрләр. Беләм. Әйләнә тегермән ташы киң колачлы әсәр. Ул бит әле бер генә китаптан тормаячак, 3 китаптан торачак. Алла бирсә дип. Алла бирсә, гомер булып, өчесен дә күрергә язсын. Амин. Яҙыусыларыбыҙҙың ижады ватаны менән бәйләнһә, яҙған әҫәре лә туған ер һулышылай саф, туған ер тупрағылай бәрәкәтле, ялан ҡырҙарылай сикһеҙ, серле һәм һөйкөмлө була. Азат Магазов та яйы килгәндә ғәзиз төйәгенән илһам алыр өсөн нур, наҙ, моңға сарсап ҡайтып килеүсән. Үткән йыл көҙ әҙип ҡәләмдәш дуҫтары менән Миәкә районының күп кенә мәктәптәрендә осрашыуҙар үткәрҙе.
Тууган авылы Байзытта төзелгән искиткес мөхәббәт изге йорт мәсеткә бару Азат Шәйхиян улының күңелендә тәрән эз калдырды. Бурын ошо ук урында турган иске мәсеттә уның олатаһы имам хатип булып хезмәт иткән булган. Кайтыр юлым минем туган Башкортстаныма 30 елдан соң гына төште. Кәүсәсен дышканнар кимергән алмагачны хәтерләтә иде тормышым ул чакта. Кичектермәстән икегә бүленгән кабыгын бергә тоташтырырга кирәккәндәй, үсмер чагымны отставкага чыкканнан соң башланган өлешенә ялгарга туры килде. Әгәр дә Киев шәһәрендә калган булсам, бүгенге көндә үземнең илем дә, телем дә булмас иде. Әлдә кайтканмын, шуңа сөенеп бетә алмыйм. Гомер җепләрен тоташтырырга миңа туган төяк, якташларым, туганнарым ярдәм итте. Мин ишле гаиләдә үстем. Апам, сеңлем, 3 инем әле исәннәр. Мине олы юлга чыгарган, озатып калган җилдәр урта мәктәбе белән бәйләнеш яңадан яңарды. Минем белән бер чорда, әмма югары классларда укыган Рауза апам пенсияга чыкканга кадәр җилдәрдә укытучы булып эшләде. Азат яхшы укыды, тәртипле булды, кирәк чагында. Менә бу сөт. Әйе, кирәк чагында тәртипле булды, чөнки дәрестә ул тәртипле булган. Дәрестә тыңлап утырган. Аннан калганын инде үзе белә. Шулай итеп үсте. Хәзер безнең әти белән әни укытырга бик тырыштылар. Аның ул вакытта ук таланты бар иде. 3 тавы бар инде. Иязесе, бакча яклап кеше тимере, шунда кайтты авыл малайлары, һәммәсе дә хәзер ил ире. Бер урамлы кечкенә бер авыл, бер тыкрыклы һәм бер шишмәле, кемнәр аңа килеп йылышмады, олы юлга аннан китмәде. Элеккечә кебек 3 тауда бар, иязесе, кеше тимере, урам әлдә шул шишмәгә төшә, әям кими зәхмәт тигере. Һәр заманның хасыятын излим, эй хыялый гүя җир таган, әмма әтиләр дә йолдызлардан авылына исем сайлаган. Ишетәм сөйләшәләр, Чулпаннанмы, кит әй, исән әле бар икән, исеме бар, җисеме юк туган, яшьләр бетте инде, мин китәм. Усакларда булдым әллә гиллә, бергә киселгәндер өметләр, буын баскычымы җимерелде, кая мөхлис гомәр кебекләр. Кайберләрен тамыр җибәрмәсен, читкә сөреп харап иттеләр, калганнары ватан сугышына мәңге кайтмас өчен киттеләр. Нигез салучылар асыл иде. Кайсын алма, кемгә карама, Чулпан таң йолдызы, авылым сүнеп бара инде, таркала. Нишләп тормыш чыгырыннан чыкты? Җилләр тискәрдән исәләр, һич килешә алмыйм, әгәр миңа теге заман колы дисәләр. Без дүңгәләк түгел, без Чулпаннан, шунда пакус тәүге үбешү, саумы авылым, әйдә яшигәле, көтеп торсын соңгы күрешү. Сугыш башлану белән 14-15 яшьлек үсмерләр, әтиләр армияга, фронтка киткәч, бабайлар һәм хатын-кыз белән бергә җир сүрдек, иген чәчтек, урдык һәм мона шушындый арбаларга төяп, капшык-капшык, берәр олы абзый җитәкчелегендә мона шушындый яшьтә акционга элеваторга итә торган идек. Безнең яңа тормыш дигән колхозыбыз Иязе буендагы Озынкүл һәм Чулпан дигән ике поселокны үзенә эченә ала торган иде. Шуннан килеп җитәбез дә Дим буена, Дим тугайында атларга ял бирә торган идек, артык алар ары бара алмыйлар иде.
Мына әлеге кебек. Ауыр заман иде. Ул заман безнең күз алдына хәзер алай гел алама ауыр заман булып кына килми, ул безне шыныктырган заман иде. Бәлки шуңа күрәдер сугышта, шакта, фронтларда, шуннан соң хәрби һава көчләрендә 30 елга якын хезмәт иткәндә андагы авырлыкларны кичерү ул хәтле бәлки авыр булмагандыр. Ул хәтле интекмәгәнбездер. Шул яшьли шыныгу, эштә, басу эшләрендә шыныгу безгә һәр вакытта да ярдәм итә килде. Мына бу егетләр ушак ягып нәрсә пешерәсен дә күрсәтегез әле безгә. Әйдәгез әле барып ушак янына барыйк. Ул елларның кара кайгысы да зәңгәр буяу белән буялган. Шул ушаклар җылысы безне күңелләрне җылытты гомер буе. Әмма бүтән яшәү дәвамында шушы балачак ушакларның җылысы бар. Туган якка кайткан вакытта мин әлбәттә зур өмет белән кайттым. Беренчедән миңа бер шир ябышкан иде. Докторлар әйттеләр, туган якта бәлки терелерсең, туган ягыңа ни. Ул аның исемен әйтеп торам, бик алама шир иде ул. Ностальгия. Икенче ул гына түгел. Икенчедән мына син яраткан эшең гомер буе хыялланган, бар шул әдәбият, бәлки әдәбият ярдәм итер билләһи, шулар икесе дә туган ягымның һавасы, суы, кешеләре һәм шул әдәбият белән шөгыльләнеп китүем ярдәм итте. Бер 6 елдан соң инде профессор Сивасянов миңа ниткән ул да ышанмый үзенең күзенә. Шулай булды, Аллага шөкер. Туган ягың сине үз итеп, үз улы итеп, үз малай итеп кабул итте һәм син аңа үз баласы кебек хезмәт итәсең. Әдәбият өлкәсендә бик матур зур хезмәтең. Армия белән üzülеп, аңардан üzülеп кайтуның сәбәбе шул әдәбият һәм туган якның тартуыдыр инде. Шулай, билләһи шулай. Булай мин башта бит шигырьләр яза идем. Шигырь язу, әле шагыйрь булып китү дигән сүз түгел, үзең беләсең. Барыбыз да шигырьдән башлыйбыз инде. Хәтта 44нче елны минем туган көнне бер шигырем беренче мәртәбә Кызыл Башкортстан газетасында басылып чыккан иде. Баязит Бекбайның җылы сүзе белән. Анда фронтовиклар иҗаты дигән биттә ул. Шулай да бераз үткәч сугыштан соң училищены тамамлагач инде мин уйладым, бу яшьлек шаукымы гына булган, күрәсең. Хәзер аның өстенә реактив самолетлар килә башлады. Курсантларны эшләргә өйрәтергә кирәк иде. Шуңа күрә мин әдәбиятка кул селтәгән кебек булдым. Бу минең эш түгел, янәсе. Улыгын силтәсәң дә йөрәгеңдә барыбер торып калган шул. Берничә ел үтү булды. Мин инде әллә алып төштем һавадан, шудан алып кайттым. Иле төнлә төшемә кереп, мына язас килә бит. Бер нәрсә эшли алмыйм. Ял вакытларында кичләрен, иртәләрен дигәндәй, хәзер инде шигырьләр язылмый, һәм мин урысча кызганычка каршы шулай күп читтә күп йөрсәң диләр бит. Туган як чит күренүдән түгел, шулай да инде мин урысча яза башладым. Тәүге ул әле нәрсә булырын да белми идем. Бу мен әйткәндә беренче минең әсәрем повесть Шуңкар юлы мин хәрби хезмәттә чакта язылган иде. Ул кызык кына килеп чыкты. Кызыксынса миңа сөйләп бирәм, кыска гына әйтеп. Бастырып алдым, машинисткадан Германияда хезмәт иткән вакытта әйттем, бер кемгә дә сөйләмәдем. Мустай агай белән бергә фронтта, бер фронт газетының редакциясында бергә хезмәт иткән Голышев Михаил Иванович дигән бер абзый, безнең армия газетасының баш редакторы иде, мөхәррире. Шуңа әйттем, Михаил Иванович, әйттем, мына сиңа папка, içində нәрсә бар икәнен сорама. Шуннан алып кайтып чишеп карагач белерсең, мин җавабыңны көтәрмен диде. Минең хәлне агына
2 көн үтә, бер атна үтә, хәбәр юк, звонок юк. Шуннан бер 10 көн үткәч, телефон шылтырый Азат, тәрәзәңдә ут яна. Ишеңне кашан тамамлыйсың? Әйтәм, менә хәзер библиотека тапшырам да секретный дигән әйберләрне. Син кайтышлый офицерлар йортына Кызыл Йондыз Красная Звезда газетасының корреспондент пунктына сугыла. Жу итеп бетте инде, сизәм бит нәрсә сүз барачагын. Барып кердем, өстәл тора, өстәл өстендә тора, стаканнар, салынганнар стаканнар, утыра ул, Неште салынган? Эш язучы фронтовые. Шуннан эшесе дә бастылар да, яңа язучы тууына дип, ниләрне күтәрделәр, шарапларын. Мин шап егылып китмәдем. Шулай килеп чыкты миңа. Алар миңа Фатиха верделәр, җылы сүз әйттеләр беренче буларак. Үз алдыңа алган планнарыңны, курган планнарыңны ахырга тиклем үтәп чыга алсаң иде. Менә бу әйләнә тегермән ташы һәм тагын башка әсәрләр тулсын иде. Яшик әле, иң мөһиме сәламәтлек кирәк хәзер безнең яшьтә. Сәламәт булыгыз, гаилә шатлыгы. Ләлә ханыма бик зур рәхмәт, сине бәдәй урында карап, шушылай иҗат итәргә мөмкинлекләр тудырган өчен. Без синең белән әле булса сафтабыз. Менә мин үземне сафта тоям. Коралыбыз икенче безнең. Коралыбыз каләм, Шул карандаш. Шул исән сауда үзебезнең коралыбыз бар, үзебезнең эшебез бар. Халкыбызга бу авыр чакта ярдәм итәргә безнең бөтен бурычыбыз. исән сау булыйк. Шулай.